إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه ومن اتبعه Барча галәмнәрне юктан бар кылып, безләрне тәрбияләп, безне үзенең күпме генә санасак та санап бетерә алмаслык сый-хөрмәтләрендә, киң-киң нигъмәтләрендә яшәтүче бердәнбер Раббыбыз, Бердәнбер гыйбадәткә лаек булган хак Иләһебез Аллаһ Тәгаләгә мең-мең шөкерләребез, мактау вә олуглауларыбыз, хәмед вә сәнәләребез булсын. Җир һәм күкләргә Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте булып килгән сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан догаларыбыз, Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Газиз дин кардәшләрем, Иң элек үземне, аннары соң сезне тәкъвалыкка чакырам. Аллаһ Тәгаләнең әмерләрен үтәгез. Аллаһ Тәгалә сызып куйган чикләрдән чыкмагыз һәм белегез. Аллаһның әмерен үтәп, аның тыйганнарыннан тыелып яшәүче генә дөньяда имин тормыш кичерер. Бәхет-сәгадәт, җан тынычлыгы, тормыш бәрәкәте кебек зур нигъмәтләргә ирешер. Һәм Аллаһ Тәгаләнең әмерләренә буйсынып, аның тыйганнарыннан тыелып яшәүче генә кабердә Аллаһы Тәгаләнең газабыннан имин булыр. Кыямәт көненең хурлыгыннан имин булыр һәм Аллаһның рәхмәте белән аның җәннәт бакчаларына кереп, шунда мәңге калыр. Азиз кардәшләрем, изге Рамазан айлары үтеп китте. Әмма без һаман да шушы айны искә алабыз, аның турында сөйләшәбез. Рамазан айлары үтте, авыз кибүләре дә онытылды. Тән арулары да артта калды. Чөнки бу дөньяда адәм баласы нинди генә авырлыклар аша үтсә дә, кайвакыт тәкъдир җилләре белән Аллаһы Тәгалә аңа нинди генә михнәтләр бирсә дә, авырту сызланулар кичерсә дә, ул үтә. Ул китә һәм ул онытыла. Ул онытыла, җәмәгать. Кайвакыт кеше көтә, көтә, кайчан кояш чыгыр дип. Кайчан карак, караңгылыктан соң яктылык килер, авырлыктан соң җиңеллек килер дип, килмәс кебек булса да ул килә һәм бөтен авырлык артта кала. Ул онытыла. Шуның кебек Кемдер курыкты, кемдер борчылды, кемдер кайгырды, авызлар кипте, хәлләр китте. Уразада ләкин бөтенесе артта калды. Бөтенесе артта калды, бөтенесе онытылды, әмма кешенең ихластан кылган һичбер тырышлыгы да, Раббысы өчен түккән һичбер көче дә аның хозурында югалмас. Җәмәгать, шикләнә күрмәгез. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: "Иннәлләзина аману ва амилус салихати инна ла нуди'у әҗра ман ахсана амала." Дөреслектә иман китерүчеләр һәм изгелек кылучыларга килгәндә ди, Аллаһ Тәгалә, әгәр без Иман китерүчеләр һәм җир өстендә изгелек кылучыларга килсәк, ди, Аллаһ Тәгалә әйтә, «Инна ла нуди'у әҗра ман әхсәнә гамәлә». Дөреслектә без изге гамәл кылучының әҗерен кимсетмибез, ди. Киметмибез, ди. Кысрыкламыйбыз, ди. Кем изгелек кылса, ул үзенең изгелеге өчен тагын да артыгы белән алачак. Мөхтәрәм җәмәгать, дөньялыкта ниндидер игелек кылып, әгәр дә шушы кылган игелегеңнең хакын, аның рәхмәтен кешеләрдән көтсәң, мөхтәрәм җәмәгать, кешеләрдән көткән бәндәләрнең бик күп гамәлләре онытыла. Каядыр китә, каядыр рәхмәтсез югалып кала. Кеше рәхмәте ул ирешерлек максат түгел. Әмма кем дә кем үзенең кылган гамәлен Раббысының ризалыгын өмет итеп кылса, Аллаһы Тәгаләнең үлчәвендә, мизанында тузан бөртеге кадәр гамәл дә үз җимешен бирәчәк, иншалла. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтте: "Фәмән я'мәл мисқалә зарратин хайран ярах" ди. Әгәр дә бер кеше бер тузан бөртеге кадәр генә изгелек кылса да, ул аны күрәчәк ди. Ва ман я'мәл мисқалә зарратин шарра һәм кем дә кем тузан бөртеге кадәр генә явызлык кылса да, ярах ди. Ул аны күрәчәк ди. Шуңа күрә җәмәгать ни өчен гамәлне бер Аллаһ өчен кылырга кирәк? Чөнки Аллаһ өчен кылынган гамәл генә югалмый. Аллаһ өчен кылынган түгелгән көч, сарыф ителгән көч кенә юкка чыкмый һәм адәм баласының үзенә кайта. Әгәр дә кеше үзенең игелеген патшасы өчен кылса, ул патша бер көнне тәхетеннән төшәчәк. Һәм аның патшалыгы кулыннан китәчәк. Патша өчен кылды, патша юк. Аллаһы Тәгаләдән башка кемгә генә, нәрсәгә генә адәм баласы табынса да, ул берәр төрле патша җитәкче буламы? Ул берәр таш буламы? Ул ай, кояш, йолдызлар буламы? Ул алтын һәм көмешләр буламы? Евро яки долларлар буламы? Ул белсен, аның табынган заты бер көнне китәчәк, бетәчәк һәм юк булачак. Аллаһ Тәгалә Рахман сүрәсендә әйтә: "Куллу ман алейха фан." Җир өстендә булган һәрберсе фани ди. Җир өстендә булган һәрберсе китәчәк ди. Нәрсә генә булмасын, кем генә булмасын. Син шуның өчен гамәлеңне кылсаң, бел, ул әйбер юкка чыгачак. Ва ябка ваҗһу раббика зул җәлали вәл икрам ди. Бөтенесе бетәчәк, бөтенесе китәчәк. Әмма бөек Раббың гына калачак, ди. Раббыңның ризалыгы өчен кылсаң гамәлеңне, Раббың калачак. Аллаһыдан башка нинди генә зат өчен кылсаң да, бел, ул зат юкка чыгачак, ул зат китәчәк. Тормышында тормышыңда әгәр дә кылган игелегең югалмасын, дөньяда да, ахирәттә дә үзеңә игелек булып кайтсын дисәң, Аны ихлас күңелдән бер Аллаһ ризалыгы өчен кыл. Хәтта җәмәгать көнкүреш эшләребезне дә, без кешеләр бер-беребезгә хезмәт итүләребезне дә. Мәсәлән, ир үзенең гаиләсен тәрбияли, иртә белән эшкә китә, ризык алып кайта, акчасын алып кайта. Хатыны иренә ризык пешерә, аның киемнәрен юа, елмаеп, ишек катында аны каршы ала. Ата-ана гомер буе баласына хезмәт итә. Бала ата-анасына изгелек кыла. Менә шушы көнкүреш эшләрдә дә ниятегезне дөресләгез. Бөтен эшегезне Аллаһ ризалыгы өчен башкарыгыз. Ишек төбенә хатын елмаеп ирен каршы алырга чыга икән, Аллаһ ризалыгы өчен чыксын. Әгәр дә ул үзенең ниндидер кылган изгелеген фәкать ире ризалыгы өчен генә кылып, иреннән көтсә, җәмәгать беркайчан да булмаячак. Ирдән рәхмәт көтсәң, башың бетә. Нәкъ шулай хатыныңнан рәхмәт көткән кебек. Менә шуңа күрә җәмәгать бөтен эшне Аллаһ ризалыгы өчен эшлик. Әгәр дә Аллаһ ризалыгы өчен эшләсәң, сиңа хатының, ирең, балаң, тагын кемеңдер рәхмәт әйтмәсә дә, синең күңелең төшмәсен. Син аны Раббың өчен эшләдең һәм Раббың рәхмәт әйтәчәк. Хәдистә килгәнчә, Азгын хатын, бозык юлга баскан хатын, чүлдә кое кырында басып торган теле асылынган, менә-менә сусавыннан үләчәк этне күреп, нишләде? Аяк савыты белән коедан су алып мендерде һәм эткә эчертте. Этнең гомерен саклауда, ниндидер эт гомерен саклауда бу хатын изгелек кылды. Аллаһ Тәгалә шушы этне су эчерткән өчен бу хатынга рәхмәт әйтте, аның йөрәген ачып туры юлга күндерде, аның гөнаһларын кичерде. Хәдис. Эткә изгелек кылды. Уйлап карагыз. Эткә. Ләкин кем рәхмәт әйтте? Кемнең рәхмәтен өмет итте? Этнеңме? Этнең хуҗасы бар. Сиңа ул эт койрыгын селкүдән башка бернинди файдасын да китерми. Әле нәҗесле теле белән штаныңы да ялап алырга мөмкин. Ул эттән сиңа юк файда. Ул хатынга да юк, ләкин этнең хуҗасы бар бит, җәмәгать. Шуңа күрә игелегеңне эткә кылганда да аның хуҗасының ризалыгы өчен кылсаң, Аның хуҗасы сиңа рәхмәт әйтәчәк. Менә һәрбер эшебезне Аллаһ разый булсын дип кылыйк. Аллаһ Тәгалә ул үзе рәхмәт әйтә миңа. Аның рәхмәте миңа җитә дип, без Аллаһ ризалыгы белән, Аллаһ рәхмәте белән канәгать булыйк, җәмәгать. Шатлык булсын шул адәмгә, кем изге Рамазан көннәрен бер Раббысының ризалыгын өмет итеп уразада үткәрде. Рамазан төннәрен кыямнар, намазлар, зикр вә тәсбихлар белән терелтте. Шатлык булсын шул адәмгә, кемнең җаны рухи авырулардан тазарынды, кем үзенең әдәбен, әхлагын, холкын яхшы якка үзгәртергә тырышты һәм, әлхәмдүлилләһ, үзгәрде. Шатлык булсын шул адәмгә, кем Рамазан гаетен каршы алганда, аның гөнаһлары кичерелде. Аның изгелек капчыклары калынайды, Аллаһ каршында дәрәҗәсе артты һәм тәне ут газабыннан азат ителде. Һәм ни хәсрәт, җәмәгать, һәм аяныч шуңа, кемне Аллаһ изге Рамазан ае аша үз рәхмәтеннән ерагайтты. Ни хәсрәт һәм үкенеч шуңа, кем Рамазанның көндезләрен уен-көлкеләрдә, кичләрен кәеф-сафа коруга, гөнаһ-явызлыкларга сарыф итте. Ни хәсрәт һәм кайгы шуңа, кем Рамазан аена ни хәлдә керсә, шул хәлдә чыкты. Нинди гөнаһлар белән изге айга керсә, шул гөнаһлар аны һаман озатып бара. Тазарынмады, чистарынмады. Изге Рамазанда бер ай буе яшәп тә, аның гөнаһлары ярлыканмады. Чөнки ул ярлыкануны эзләмәде. Ул башын сәҗдәләргә ормады. Кулларын күтәреп Аллаһ Тәгаләдән күз яшьләре белән мәгъфирәт сорамады. Һәм аның кылган гамәлләре дә кабул булмады. Рамазан аенда сабырлык мәдрәсәсендә тәрбия алган кардәшләрем, Рамазан ае сабырлык ае. Аллаһ Тәгалә ризалыгына ирешү өчен сабыр булыгыз һәм сабырлык гыйбадәтен дәвам итегез. Рамазан аеннан соң да Аллаһының әмерләрен торгызуда, аның тыйганнарыннан тыелуда сабыр булыгыз. Аллаһ тәкъдирегездә нинди генә сынаулар, кайвакыт михнәтләр бирсә дә, тәкъдирегездән разый булыгыз һәм ул каршылыкларга каршы сабырлык белән чыгыгыз. Изге Рамазан аенда үзен ураза тотырга тәрбияләгән кардәшләрем, Рамазан айлары үтү белән үзегезне әлеге бөек гыйбадәттән мәхрүм итә күрмәгез. Чөнки ураза ул фарыз уразасы гына түгел. Әле безнең күпме нәфел, сөннәт, мустахаб булган ураза гыйбадәтләре бар. Карагыз, Һәр ай, һәр атнаның, әлхәмдүлилләһ, дүшәмбе һәм атна кич. Сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм шушы көннәрне ураза тота иде. Понедельник, четверг була. Һәр айның күк йөзендә тулы ай төннәре 13, 14, 15-нең көндезләре бар. Сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм шул көннәрдә ураза тотыгыз диде. Һәр айның уразасы бар, нәфил уразалары. Ел әйләнәсендә изге Гарәфә көне, Корбанга бер көн кала. Изге Гашура көннәре, Мөхәррәм аеның унысы, Тәсуга, тугызынчы көннәре. Әлхәмдүлилләһ, бу уразалар, алар безнең белән ел дәверендә, безнең белән бергә бара. Шуңа күрә Раббыгызның ризалыгын шушы нәфел уразалары белән дә эзләгез һәм белегез. Бухари, Муслим җыентыкларында килә сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, кем Аллаһ юлында, ягъни Аллаһ ризалыгы өчен бер көн ураза тотса, бер көн Аллаһы Тәгалә аның йөзен җәһәннәм утыннан 70 елга ерагайтыр ди. 70 көзгә ерагайтыр ди, аның йөзен җәһәннәм утыннан бер көн ураза тоту сәбәпле ди. Карагыз, ничек безне ут газабыннан ерагайта Аллаһ шушы гыйбадәт аша, шуңа күрә үзегезне бу гыйбадәтләрдән мәхрүм итмәгез. Чөнки, газиз дусларым, бик күпләребез, бик күпләребез, әлхәмдүлилләһ, фарыз булгач, беркая китеп булмый. Рамазанның уразасын тотсак та, ләкин нәрсә ул нәфел уразасы, нәрсә икәнен белмибез. Кертегез гадәтегезгә. Куегыз үзегезгә максат. Бәлки җәй чорларында, эш вакытында калдырып торсагыз да, ләкин безнең тиздән көз килә, ахшамнарыбыз күчә алга таба, сәхәрләребез якыная. Әлхәмдүлилләһ, кыш чорларында сәгать өчтә, дүрттә авыз ачабыз. Шул вакытларда булса да үзегезнең көн тәртипләрегезгә кертеп куегыз. Мин ураза тотарга тиеш дип әйтегез. Якшәмбе көнне кичке тугызда телефоның шалтырасын. Напоминание дигән әйбер бар. Яшьләр, беләсез бит инде, бөтенегез дә. Иртәгә кардәшем уразага кер дип язып куй. Ул сиңа кычкырып торсын. Кардәшләреңә җибәр. Атна кич алдыннан среда, чәршәмбе көнне кич кырын, кич кырын напоминание кертеп куй. Керсен, килсен сиңа, сөйләсен. Хатыныңа җибәр. Иртәгә ураза, иреңә сәхәр әзерләдеңме дип. Әйе, хатыныңның да телефоны. Бүген бит җәмәгать яртышный телефон эшли. Әйе, ул телефон бит безгә уйнап утырырга түгел. Әгәр дә инде Аллаһ Тәгалә биргән икән ул кесә телефонын, ул Аллаһның ачуына, газабына илтә торган түгел, Аллаһның ризалыгына якынайта торган әйбергә әйләнсен. Аның анда бар, ел буена кертеп куясың, ул сиңа килеп тора. Тотасыңмы, тотмыйсыңмы, анысы икенче мәсьәлә, ләкин исеңә төшерсен. Кайбер кеше бөтенләй оныта, ә безгә искә төшерергә кирәк. Шуңа күрә, әйдәгез, үзебезне мәхрүм итмик ураза рәхәтеннән, ураза гыйбадәтенең әҗерләреннән. Изге айда үзен кыям торырга тәрбияләгән кардәшләрем, санаулы рәкәгатьләр белән булса да, бәлки Рамазандагы кебек икешәр сәгать түгел, берешәр парә Коръән чыгып түгел, бәлки ике рәкәгать, дүрт рәкәгать укып, әмма сәҗдәләрендә озаграк торып, күз яшьләре белән Аллаһка догалар белән мөрәҗәгать итеп, Әйдәгез, төннәребезне дәвам итик кыямнар белән. Кыямнар белән, бигрәк тә кыш чорларында. Кыш чорларында күп кешедә эш кими. Әлхәмдүлилләһ, төннәр озын. Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен без төннәребезне кыям белән терелтик. Сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән, фарыз намазыннан кала иң бөек намаз Салатул ләйл, төнге намаз дигән. Төнге намаз дигән, фарыз намазыннан кала иң саваплы намаз. Бу сахих Муслимда килә. Шулай ук, газиз кардәшләрем, Рамазан дәверендә, әлхәмдүлилләһ, күпләребезнең кулларында Коръән булды. Кемдер иҗекләп укый, кемдер хәреф китапларын тотып йөрде. Күңелләрне шул кадәр күтәрә торган бер күренеш, менә шушында абзыйларыбыз, әбиләр дә шулай булгандыр, анда инде төшеп тикшереп йөрмәдек. Күзлекләрен киеп, әлхәмдүлилләһ, намазлардан соң, намазга кадәр Коръән укып утырдылар. Бер кая ашыкмыйча, бер кая чапмыйча, чөнки мөхтәрәм җәмәгать, ул бит элек-электән килгән, сәхабәләр заманыннан килгән намаз укыганнан соң киләсе намазны көтү. Өйләне укыдың, икендене көтү. Икенде укып, кайвакыт китмичә ахшамга кадәр утыру. Булган бик күп сахабәләр ахшамга килгәннәр һәм кайтып китмичә ястүне көткәннәр һәм алар бит җәмәгать колхоз сүзе сөйләшеп утырмаганнар. Алар бит Аллаһны зикер итүдә булганнар. Алар тәсбихта булганнар. Алар Коръән укыганнар һәм намаз мәчеттә намаз көтүнең әҗере турында бик күп хәдисләр килә. Менә шуңа күрә җәмәгать кайвакыт без җәмәгать намазын укыйбыз да, безнең кайбер өлкән буыныбыз яшьләрдән дә тизрәк каядыр чабалар. Инде бит алар пенсиядә. Инде бераз гына яше дә бар бит инде, шул кадәр абыстаен сагыныр иде дип әйтәсең. Ул кадәр түгелдер инде, җәмәгать. Кая чабабыз без? Кая ашыгабыз? Өйдә безне нәрсә көтә? Шул кадәр Аллаһ өендәге качабыз тизрәк. Менә шуңа күрә, әлхәмдүлилләһ, менә шул күзлек киеп, абзыйларның Коръән укып утырулары шул кадәр матур күренеш. Менә, менә шушы ул мәчетне торгызу, мәчетне терелтү. Мин гаҗәпләндем, э, Кувейтка баргач, укырга Кувейтка баргач, бер мәчеткә йөрдек. Мәхәллә мәчете, безнең кебек зур түгел, җамигъ түгел, кечкенә мәчет. Мәчеттә һәр бабайның үз почмагы бар. Һәр бабайның шул почмагында кечкенә генә киштәдә үзенең Коръәне тора. Аңа тиеп булмый, чөнки ул Коръәндә инде кыстырылып куелган. Бу сүрәне закладка туккан берсен, ул килә дә көн саен шуны укый. Килә дә шуны укый да тагын тыгып куя. Каядыр барып тәфсирен ача. Каядыр барып, алар әлбәттә гарәпләр, аларга җиңелрәк. Ләкин бүген мөмкинлек бар. Әгәр җитмәсә, тагын өстәрбез. Татарча, русча тәфсирләр куярга була. Менә хәзрәт ниндидер сүрә укыды. Килеп сора әле син. Бик дулкынланып укыды. Кайсы сүрәне укыды ул хәзер? Машалла, а шушы сүрәмени? Бар да син аны эзләп тап әле. Шул аятны. Анда нәрсә язылган микән? Аллаһ Тәгалә безгә нәрсә әйтергә тели микән? Җәмәгать, мәчетләрне терелтик. Гыйлем белән. Коръән белән. Әлхәмдүлилләһ, үзебезнең тормышыбызны никадәр Аллаһ китабы белән күбрәк бәйләсәк, йөрәкләребез шул кадәр күбрәк нурланыр, тормышларыбыз шул кадәр күбрәк хәерлерәк һәм изгерәк булыр, иншалла. Шуңа күрә, җәмәгать, Аллаһ Тәгаләнең аен әйдәгез дәвам итәбез. Дәвам итәбез. Кемгәдер Арабызда шушы изге Рамазан аенда биш намазын торгызу җиңелрәк булды. Ул әле бишен укып бетерми иде. Ләкин Рамазанда тырышты. Әйдә дәвам ит. Әйдә дәвам ит. Биш вакыт намаз безнең белән барсын, үлем фәрештәсе каршыбызга килеп басканчы. Менә җәмәгать, үлем фәрештәсе каршыбызга килеп баскач, Җаныбыз бугазыбыздан чыга башлагач, шунда безнең намазыбыз туктар. Юк икән, юк. Без намазыбызны дәвам итәргә тиеш. Аллаһ Тәгалә мөэминнәрне сыйфатлап нәрсә диде? Вәлләзина һум аля салаватихим юхафизун. Мөэминнәр, иман ияләре намазларын укыйлар димәде, намазларын саклап баралар ди. Һәрберсен сакларга кирәк. Сакларга кирәк намазны. Ярамый аны югалтырга, ярамый аның хакын төшерергә. Шуңа күрә намазларын саклап баралар. Улаика хумул варисун. Һәм Аллаһ Тәгалә шушы намазларын саклап баручы мөэминнәргә зур сөенеч, зур шатлык җиткерә. Алар варисләр булырлар ди. Алар наследниклар булырлар, ди. Нинди варислар? Әлләзина ярithунал фирдәүсә һум фиһа халидун. Алар ди, Аллаһы Тәгаләнең әзерләп куйган Фирдәвес җәннәтләрен мирас итеп алырлар, ди. Карагыз, моннан да зур мирас бармы? Моннан да зур наследство бармы? Кайвакыт без интернет битләрендә укыйбыз. Газеталарда күрәбез, телевидениедә күрәбез. Америкада бер зур олигарх, миллиардер үлгән дә, аның балаларына анда 20 коттедж калган. Анда фәлән миллиард доллар калган. Кайбер кешеләр утыралар инде, эй, кара, кара, безгә инде шунда берәр квартир калса яки бер якка авышкан иске өй калса, ансы өчен дә сугышып бетәбез әле. Әйе, алар да сугышалар, җәмәгать. Ләкин сез уйлап карагыз, Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Мин дә сезгә мирас әзерләдем ди. Фирдәүс җәннәте ди. Фирдәүс җәннәте ди. Әле җәмәгать хәдистә килә, мөэминнәр шушы җәннәтләргә кереп, һәрберсенә үзенең өен, үзенең бакчасын, үзенең гаиләсен, бөтенесен, бөтенесен күрсәткәннән соң, алар шушында урнашканнан соң Аллаһ Тәгалә, монда күз алдына китереп булмый, кемдә нинди куаныч, кем кычкыра, кем елый, кем көлә, чөнки булды. Барып җиттек, Аллаһ Тәгалә безне кертте җәннәткә, бирде өйләр, бөтенесе кулда. Җәһәннәм калды артта, кабер газаплары калды, дөнья фетнәләре калды. Шуннан соң Аллаһ бәндәләрен җыячак. Һәм әйтәчәк, Хәл әзидукум шәй'a? Тагын берәрегезгә берәр нәрсә кирәкмиме ди. Уйлап карагыз, кеше җәннәткә кергән. Аллаһ Тәгалә җәннәтне мирас итеп тапшырган шушы мөэминнәргә һәм Аллаһ Тәгалә шушы бәндәләренә сорау бирә. Берәр нәрсә кирәкмиме тагын? Берәр добавка кирәкмиме? Шуннан соң бәндәләр күз алларына да китерә алмаячаклар. И Раббым, син бит безнең йөзләребезне яктырттың. Безләрне җәһәннәм газабыннан имин кылдың. Без тагын синнән нәрсә сорыйк дип, алар ни сорарга белмәсләр. Шунда Аллаһ Тәгалә аларга иң зур бүләген бирәчәк. Үзенең дидар шәрифен, Аллаһның йөзен дип әйтәбез, үзенең нурын аларга ачачак. Һәм менә бу җәннәтнең иң зур, иң зур нигъмәте, иң зур ләззәте булачак. Я Раббым, безләрнең шушы изге Рамазан айларында кылган гыйбадәтләребезне кабул итсәң иде. Я Раббым, безгә шушы Рамазан аеның рухын, аның гыйбадәтен ел дәверендә, үлгәнче дәвам итәргә, я Раббым, насыйп итсәң иде. Раббым, гөнаһ хаталарыбызны кичерсәң иде. Күңелебездә булган рухи авыруларыбызны, я Раббым, тазартып, безгә синең ризалыгыңа ирешергә насыйплардан кылсаң иде. Баракаллаһу лана ва лакум фил Куръанил азим ва нафа'ана бил аяти ва зикрил хаким иннаху хувал гафурур рахим. Астагфируллах.